Чираттагы кытлау хатын без Павловка бистәсенә юллыйбыз. Үзенең матур туган көнен бүген Масиевка авылында туып үскән якташыбыз Руфия Закарьевна Ягудина Рыськова каршылый. Аны әлеге тантанасы белән якын дусты Руфия Джаббарова гаиләсе белән ихластан кытлый. Якын кешем, кадерле балачак дустыма, бүген 52 яшь тула. Без аның белән беренче сыйныфтан ук бергә. Ул кичкенәдән ук чын дустым дигән статусын лаеклы килеш яклап килә. Дуслар алар күп булмый, бик санаулы. Менә Руфия шундыйлар арасында керергә лаеклы кеше. Ул бик матур, эшкә дә, ашка да уңган. Аңа серләремне дә мин курыкмыйча бушата алам. Бар шатлык кайгыларымны да аның белән бүлүе рәхәт. Сөекле дустымның гаиләсе дә бик күркәм. Тормыш иптәше Володя белән ике кызларын үстереп, бүген инде бер анык күрү бәхетенә дә ирештеләр. Дустым, ихластан сиңа матур гомер, бәхетле киләчәк телим. Тормыш иптәшең белән бергә тигез гомер итегез. Бала анык кайгы хәсрәтләре күрергә язмасын. Гел уңышлар бар җирдә дә юлдаш булсын. Бүген иң якын дустымның гомер бәйрәме үтә. Шушындый матур мизгелләр барыбызга да җитә. Кичкенәдән бергә үстек, бергә егетләр сөйдек, мәхәббәттән бергәләшеп борчылдык, яндык, көйдек. Якыннарыңа ярдәмгә син һәр вакытта әзер. Андыларны җир йөзендә күп таба алмыйсың хәзер. Кайгы хәсрәт иегезне инде бүтән белмәсен. Гайбәтчеләр һәм көнчеләр сезнең янда йөрмәсен. Кияүләр хөрмәтен тыеп, оныкларны яратып, яшәргә язсын дөньяга бәхет, шатлык таратып. Сезнең белән аралашып яшәүләре бик рәхәт. Туган көнең котлы булсын, дустым, сиңа зур рәхмәт. Кадерле Руфия апа, якын дустыгыз Руфия апа Джаббарова гаиләсе белән юллаган теләкләргә без дә кушылабыз һәм бүләккә Гүзәл Уразова башкаруында матур җыр юллыйбыз. Үзі біліп келешін достым